Хайырлы иртә, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Ания Габадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Советлардан калган тәҗрибә Буа районында сугару хисабына пешән ырлыгы уңышын икеләтә арттырырга җыйналар. Карабын эш көтә, Апас районында урак алдыннан комбайннар парады үтте. Е оғаш ешін күпме Казандағы Иске Татар бистесінде шәҗәрә бәйрәме уздырылды. Республикада атна азағына қадар ісі һава торышы сакланыр дип фаразлый синоптиклар. Бүгін 16 июльдә явым-төшем көтелми, җил төньяк чыгышта. Көндез һава температурасы 24-29 градус жылы. Мондый эссе көннәрдә табиблар су режимын сакларга, җиңел, иркен табигый тукмалардан тегелгән кием киергә, майлы ризыклар куллануны шикләргә киңәш итә. Һава торышы темасын дәвам итәбез. Иссидән котылабыз акциясе кысаларында волонтерлар машина йөртүчеләргә һәм җәяүлеләргә бушка су өләштеләр. Ул районда аномаль югары температура сакланганда оештырыла. Акция инде берничә ел уңышлы үткәрелә. Боремся от жары, вот вам вода, шли вам работы, шли вам дороги. Җәйнең яме эссе һава торышында. Термометр 30 градустан югарырак булуга карамастан көндәлек эшләр туктамый. Кайбер шоферлар мөһим эшләргә ашыга, кайберләре зур йөкләр ташый. Һәм еш кына җәй көне эсселек аларның тугры юлдашына әверелә. В данный момент очень жарко, и надо как-то помогать. Хәзерге вакытта бик эссе, шул сәбәпле халыкка олы яшьтәге кешеләргә ярдәм итәргә кирәк. Чөнки аларга су хәзерге вакытта бигрәк тә кирәк. Узган ел мондый чараны волонтерлар белән берлектә үткәргән идек. Су оптималь салкын температураны сакласын өчен аны махсус сумкада саклыйлар. Вот он так открывается у нас. Здесь два холодильника специально. И вот он здесь так холод сохраняет. Рәшит әйтүенчә, элек район халкы мондый акцияны гаҗәпләнеп кабул иткән. Хәзер киресенчә, аларның йөзләрендә елмаю. Шоферларның һәрберсе салкын һәм чиста суны рәхмәт әйтеп кабул итәләр. Акция хорошая. Бик яхшы акция, машина йөртүчеләргә ярдәм итү кирәк. Мин үзем исседә бары тик су ичеп кенә котылам. Машина йөртүчеләргә мондый һава торышы вакытында су бигрәк тә кирәк. Алар үз чиратларында волонтерга яхшы теләкләрен әйтергә онытмыйлар. Мин нормально кичерәм. Давлениелар әйбәт, бөтенесе бик шатмен мондый акциялар күбрәк булсын. Һәр кемгә билгеле булганча, җәй көне организм сыйыклыкны күбрәк югалта. Шуңа күрә суны гадәттәгедән артыграк эчәргә һәм мөмкин булганча кояш астында йөрмәскә киңәш ителә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Киләсе сюжетыбыз Буа районыннан булар. Уңышны икеләтә эшләтә арттырырга. Кыят тәҗрибә җитештерү хуҗалыгында эшләүчеләр моңа җирләрне сугару хисабына ирешергә планлаштыра. Аграр өлкәдә яңалыкларны кулланышка кертеп, эшләргә тырышучы хуҗалыкта бүгенге көндә Татмелиорация оешмасы проекты буенча сугару агрегаты җиһазлана. Бу системаны ничек файдаланырга уйлыйлар? Алдагы язмада үзегез күрә аласыз. Кыяттагы сугару системасын 8 түгәрәк белән су сиптерүче машинасы һәм 5 километр торба тәшкил итәчәк. Бүгенге көндә аларны җыю белән 3 бригада шөгыльләнә. Берсе торбалар суза, икенчесе сугару системаларын монтажлый. Сервис инженеры Владислав Перевердов сугару машинасын җыю белән мәшгуль. Будем раскладывать, получается, шпрингеля, уголки. Без хәзер шатлыкларны, торбаларны беркетәбез. Барысында нык итеп эшлибез. Кайдадыр 5 көндә эшләп чыгабыз. 400 гектарда үсемлекләрне сугарырга сәләтле системага нибары бер кеше идарә итәчәк. Махсус программа буенча һәм пульт аша. Әмма агрегатларның иң зур өстенлеге теләсә кайсы культураның уңдырышлылыгын берничә тапкыр арттыруда. Кыят хуҗалыгында әлеге орлыкка люцернаны су сиптереп үстермәкчеләр. По 2 центнера дает без полива. Ул су сипмичә кыры җәйдә уртача 2 центнер уңыш биреп килде. Су сиптереп үстергәч гектардан 4-5 центнер уңыш алырга планлаштырабыз. Сүз уңайыннан кыят тәҗрибә җитештерү хуҗалыгында кырларны сугару системасы Совет шарында да булган. Ул чакта аның су сиптерү мәйданы да зуррак булган. Здесь было орошаемых 2000 гектаров земель. Монда 2000 гектар җир сугарыла иде, әмма ул сиптергечләр сафтан чыккан инде.
Хәзер хуҗалыкта яңа системаны эштә санарга җыеналар. Люцернаны бодайдан бушаган мәйданда августның 1нче декадасында чәчеп, су сибеп үстерәчәкләр. Нәтиҗәне киләсе ел күрсәтәчәк. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Апас районында исә шушы көннәрдә уракка әзерләнү игенчеләрне барлау һәм кыр карапларының түзеклеген ачыклау максатыннан комбайннар парады үтте. Быел район буенча 37555 гектар мәйданда бөртеклеләрне җыеп алу бурычы тора. Урып җыю эшләрендә барлыгы 90 берәмлек комбайн катнаша. Әлеге чара елдагыча Дәүлеки авылы янәшәсендәге кырда оештырыла. Биредә район башлыгы, икмәк язмышы кайгыртучылары, игенчеләр, авыл хуҗалыгы өлкәсе җитәкчеләре, белгечләре белән очраша. Әзерлек начар түгел. Көннәрдә запчастлар кайтып тора, урып тора, куеп торабыз. Аллага шөкер, хәзер эзлекләр юк. Үзне үзегез саклагыз. Огнетушитель да булсын комбайнда, аптечка да керек. Ашыкмагыз. Кем чәчкән, кем агыл сипкән икән, ул механизатор бугыз көндә механизаторның игеннең кадерен белә, шуның өчен давайте югалтуларсыз гына мотор итеп эшләргә язсын иде. Безнең район республикада иң яхшы күрсәткечләр белән булсын иде дип ышанып калабыз. Урып җыю эшләрендә катнашучы техника бер сызыкка төзелгән. Алар тиешенчә җиһазландырылган. Комбайннарга контроль суктыруда үткәреп караганнар. Урак чорында игеннәрнең бөртеге дә әрәм булмаска тиеш. Кырга чыгачак 90 комбайнга якын, һәрбер комбайнга 500 гектарга якын күләмдә мәйдан туры кирәчәк урып җыю эшләренә. Барлыгы 28 мең гектар җирне урып аласы була безнең, җыеп аласы була. Бертөрле культураларны инде шуларны исәпләсәк, һәрбер комбайнга инде безнең 730-750 гектар җир туры килә инде. Һәрбер комбайнга нагрузка әйбәт. Шул ук вакытта инде безгә МТКдан булышалар, студентлар группасы, менә алар тоже безнең монда. Барлык комбайннарда хуҗалы механизаторлар белән тәэмин ителгән. Аларның кулында бүген уңыш язмышы. МТКда эшлибез. 10 елдан бeri зерновой комбайнда, быел 10 сезон булып чыга. Әзерләнәбез инде, запчастлар шөкер Аллага нормально ремонтладык. Хәзер вакытта инде, Аллага шөкер, комбайннар, кондиционерлар эшләп тора, запчастлар кайтарып торалар. Булган ясыйбыз. Айрат Әфәнде Исмәгыйлев Тонай Турай авылыннан комбайнга 1975 елда утыра. Шуннан бирле урактан калганы юк. Бүген лаеклы ялда булуга карамастан һөнәрен ташламый, тугры булып кала. 1975 елдан ятенең энесенә помощник булып торган. Берлегә бу инжитер җитмәсе. Шуннан калган киттен шуннан дил кырда. Алия Галиуллина, Гөлнас Валиева, Шулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Башка темаларга. Республикабызда җиңү армиясына кушыл телемарафоны булып узды. Иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр туры эфирда булган телемарафонда катнашучылар саны 60-тан артты. Бу махсус хәрби операция геройлары да, волонтерлар да, Татарстан хакимияте вәкилләре дә. Телемарафон идеясын хупларга күп кенә иҗтимагый оешмалардан да килгәннәр иде. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга теләге булган тамашачылар ярдәм дә күрсәтә алды. Исегезгә төшереп үтәбез, Татарстанда контракт төзегән һәркем 1,5 миллион сумга кадәр акча ала. Казанның Шәрик клубы комплексы ишек алдында беренче тапкыр Чаткылар музыка фестивале булып үтте. 4 көн дәвамында шәһәр халкына Камал театр оркестры концертлары, чакырылган солистлар, коллективлар һәм театр артистлары чыгышлары, шулай ук музыкаль спектакльләр тәкъдим ителде. Балалар өчен оештырылган көннеге чараларда безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Фестиваль ачылышында Галиаскар Камал исемендәге театр оркестрының узган сезонындагы яхшы номерларыннан торган зур концерты булып узды. Концертта чакырылган солистлар һәм театр артистлары катнашты. Без сезон дәвамында булган иң матур һәм кызыклы номерларны сайладык. Анда төрле жанрлар, классик, академик программада да театр артистлары катнашында күп кенә театральләштерелгән концертлар да булды. Эстрада жанрында иҗат итүче дусларыбыз белән дә актив эшли башладык дип сүзен башлап китте театрның директоры Илфир Илшат улы Якупов. Бу Шәрик клубының бер ниндидер элек булган традициясын, гамәлен яңадан барлыкка китерү. Чөнки бу бинада
1911 елдан 1915 елға қадар Салих Сайдашевлар, Яруллинлар, композиторлар эшләгән, беренче сәйяр труппасы эшләгән. Монда тартылган кеше һәм иҗат гөрләп торган. Һәм без дигән монда бина белән генә шикләнмибез. Без ишек алдындагы җәй көнендә кулланабыз. Программада шулай ук дөньяның бердәм телендә камера музыка концерты, Шәрык клубында сезон дәвамында булган иң яхшы номерлар, Галиаскар Камал театры артистлары башкаруында Башмагым музыкаль спектакле күрсәтелде. Театр оркестрының яңа дип аталган ясалма интеллектка корылган концерты да тәкъдим ителде. Тамашаның аерым көнендә балалар музыкаль һәм театр коллективлары концерты оештырылды. Көндүзгү шарабыз ул балаларга багышланган, балаларның иҗатка балаларны да тартырга кирәк. Аларга да күрсәтергә кирәк, аларның кирәклеген, аларның кызыклыгын. Һәм мин үзем дә шаккаттым җәй уртасында шуның хәтле күп кеше җыелганы өчен, балалар җыелганы өчен. Ул кешеләргә кызык, ул безнең тамашачыларыбызга кызык, ул килгән артистларга кызык. Мондый хәлне, мондый вакытта, жылы вакытта, җәйге вакытта, ачык һавада чыгышлар ясау бик кирәкледер дип уйлыйм. Балалар өчен түгәрәкләрдә генә ябылып калмау, кызыклы мәйданчыкларда чыгыш ясау мөһим. Аларның монда үз талантларын күрсәтергә мөмкинлекләре булды. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. Кеше үз тамырларын белергә тиеш. Шул очракта гына аның киләчәге бар. Тарих төпкәненә төшенеп, шәҗәрәңне барлау, нәсел агачыңны төзү ата-бабадан калган изге әманәт ул. Иске татар бистәсенең Әл-Мәрҗани мәчете янында узган шәҗәрә бәйрәменнән Мөршидә Җиһан репортажы. Шәҗәрә ул нәселеңне белү дигән сүз. Менә без хәзер Мәрҗани мәчете оештырган шәҗәрә бәйрәмендә гаиләләр әзерләнә. Без әле аларның ансамбльләре белән танышып киттек. Әссәламу алейкум. Бүген нинди бәйрәм оештырасыз? Алейкум салям ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген безнең инде праздник родословный дип атала шәҗәрә бәйрәме. Ул елдагыча безнең куатланып килә. Бу гаилә бәйрәме Мөнәҗәт әйтү, шәҗәрә бәйрәмен ямьләүче чыгышларның берсе. Аннан тышта сәхнәдә дини җырлар, матур теләкләр яңгырады. Менә бу шәҗәрә бәйрәме гаиләгә башланган. Гаиләбез каян, күп чыгышларыбыз каян, кембездән дәватларыбыз, бабаларыбызның бабалары кем ул? Аны белергә тиеш бит без. Борын заманнан ук ата-бабаларыбыз нәсел кабиләне, буыннарның исемнәрен агач рәвешендә тармакландырып яза барганнар. Шәҗәрә гарәпчәдән агач дигәнне аңлата. Ни өчен агач сыман төшергәннәр соң? Агач борынгыдан татар халкында һаваны, җирне берләштерүче билге булган. Шул ук вакытта ул халыкның да тормышын чагылдырган. Тамыры үткәнебез, ботаклары киләчәгебез. Минзәләдән Кашапов Хабировлар гаиләсе 12 буын шәҗәрәсен төзеп килгән. 4 шәҗәрәм булачак. Менә икесе аның әзер бүгенге бәйрәмгә шәҗәрә бәйрәменә алып килдек. Икесе монда. Мәсәлән, әлеге шәҗәрәдә 12 буын безнең күрсәтелгән. Ясадык аның үзенчәлеге нидә дип саныйм. Туганнарның фотолары бар. Әби-бабайларның фотоларын булдырылганча җыйдык. Бәйрәм Россия президенты карары буенча игълан итилгән гаилә елы уңаеннан гаилә кыйммәтләрен ныгыту, гореф-гадәтләрне популярлаштыру максатыннан оештырыла. Ул безнең бу елны 4нче тапкыр гомумән үткәрелә. Монда инде гаиләләрне чакырабыз. Үзебезнең әби-бабайларның кем булып эшләгәннәр, торганнар, яшәгәннәр, үзебезнең буыннарны белү өчен шушындый матур чара үткәрәбез инде. Сату алуга хирыслар өчен урамның ике ягында хәләл ярминкә эшләде. Рухи язык та бар. Анысын Татарстан китап нәшрияты оештырган. Балалар өчен уеннар да, китаплар да өстәл тулы. Шул тирәдә Миңгол Галиев та бетерелә. Аннан башка бәйрәм үтә димени? Күргече дөнья матурлыгын үзмә хатин бит бу ешары кешеләр һәр кем бакты өчен дуст татулык кирәк итләр. Менә шушы инде безнең гаиләләрдә тәрбияләнә торган рухи тәрбия мәсьәләсе бүгенге көндә беренче чиратта. Шәҗәрә зур хәзинә. Буыннан буынга кадерле яткәр булып күчеп килгән кыйммәтле мирас. Мин үмитләнәм, шушы бәйрәмнән соң тагында менә шәҗәрә турында күбрәк
кызыксынып, катнашып, алга таба да үзләребезнең нәселләребезне белү турында күбрәк информация җырлар. Шуңа күрә дә менә бүгенге матур чарада инде без үзебезнең дини җырларыбызны башкарып китәбез, Алла бирсә. Әлбәттә, мөнәҗәтләребезне шуңа күрә дә мондай бәйрәмнәр күп булсын. Хәләл бәйрәмнәр үзебезнең Казаныбызда гына түгел, бөтен Татарстан, башка регионнарда да күп булсын дигән теләктә калабыз. Бәйрәмдә катнашкан гаиләләр үзләренең нәсел агачларын өйрәнгәндә җиңел юл узмаган, әмма әлеге хезмәтнең нәтиҗәсе күркәм. Бүгенге көндә алар үз тамырларыннан, үз чыгышларыннан хәбәрдар. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылары, татар телендә дөрес язу һәм сөйләшү кагыйдәләрен кабатларга вакыт җитте. Чыгарылышыбызны дөресләү дәресләре белән дәвам итәбез. Аны Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Ринат Сәфәров белән берлектә алып барабыз. Әдәм баласы күңеленә иң якын булган, иң еш ишетелә торган сүз аның үз исеме. Бүгенге дөресләү дәресләренең темасы кеше исем фамилияләре. Аны безгә даими кунагыбыз Ринат Сәфәров аңлатыр дип өметләнәбез. Исәнмесез, Ринат әфәнде? Хәерле көн, исәнмесез. Гомумән алганда татар исемнәре бер яктан караганда шактый тотырлыклы традиция белән килә. Безнең кеше исемнәрендә гарәп, фарсы алынмалары шактый күп сизелә. Икенче яктан соңгы 50, бәлки 100 елда Европа исемнәренең артып китүе күзәтелә. Менә иң ташланып торган үзгәрешләр шул дип атар идем. Икенче яктан татар халкы нишләптер борынгыдан килгәнгәме ул нишләптер инде сәбәбен әйтеп булмый. Ике компонентлы исемнәрне ничектер яхшырак күрәләр. Сәлах, Фәттах кебек исемнәрне ничек язырга кирәк? Үзебезнең татар чыгышлы исемнәр күбрәк булса, безнең язылышта проблемалар күп булмас иде. Мәсәлән, Тансык сүзе кеше исеме буларак кулланыла, аның язылышында проблема юк. Йылдыз сүзе иркә, гарәп графикасыннан, гарәп теленнән һәм графикасыннан кергән сүзләрне татар теленә ничек җайлаштыру кагыйдәләр күптән булдырылган. Бу очракта сезнең конкрет, мәсәлән, Салах исеменә килгәндә, катысы хәрефе, гарәпнең сад хәрефе килгәндә, ул һәр вакыт каты әйтелә. Минемчә, Салах дип әйтү иң дөресе булыр иде. Т белән Д тартыклары янәшә килүе еш очрый бу очракта. Чыннан да иске татар телендә, менә гарәп язуында булган традиция бездә, анда Д хәрефе икеләтелгән Д хәрефе килә. Ләкин татар телендә андый язылу кабул ителмәгән. Безнең д хәрефләре урынына, авазлар урынына ТД авазлары, хәрефләре язу гамәлгә кертелә. Минемчә, төп кагыйдәне бозарга безнең әллә ни сәбәбебез юк. Шуңа күрә Насрет дин дип язуны бозу кирәк түгел. Югала торган Е һәм И хәрефләре бар бит әле, әйеме? Фәйзрахман, Батырханова, Камардинов дигәндә төрле урыннарда төрле теркәү органнары булган, нигездә ул авыл советлары, анда авыл советында ханым ничек язырга, ничек ишеткән, шулай язган. Нигездә безнең хәзер исемнәребез бер исем кебек булса да, төрле төбәкләрдәге кешенең фамилиясе яки исеме төрлечә кебек яңгырый. Бу очракта без ниндидер унификацияле бер уртак фикергә килергә тиешбез һәм минемчә, мәсәлән, Бәдретдин дигән исемне без тулысынча бүгенге көн кагыйдәләреннән язарга тиешбез. Ни өчен мин моны шулай дип әйтәм? Чөнки, мәсәлән, паспортка бәйләнүчеләр, паспортта язылганча язарга теләүчеләрнең бер проблемасы бар. Без барыбыз да паспортта язганча сөйләшмибез татар исемнәрен. Без анда паспортта русча язабыз. Рус теле дигәннән, рус телендә Л хәрефеннән соң ничкәлек билгесе куела. Әйеме? Гыйлметдинов, Гыйлманов фамилияларында һәм исемнәрендә куеламы ничкәлек? Алай бик зур проблема димәс идем, чөнки бу да исемгә генә кагылышлы әйбер түгел, башка сүзләрдә дә шундый ук кагыйдә бар. Әгәр дә катыгыдан соң Л авазының йомшаклыгын күрсәтергә теләсәк, без ничкәлек билгесен куярга тиешбез. Мәсәлән, фигыль сүзе икән, фигыл дип яза алмыйбыз, кушымчаларында йомшартабыз. Бу да шундый ук кагыйдә, монда да Гыйлметдиннар да шул кагыйдәгә буйсына. Ринат әфәнде, бик шундый четерекле мәсьәләгә килеп җиттек. Минем өчен, мәсәлән, фамилияларда
Кушымша колын кушымша ялгана микән, нишкә кушымша микән? Of ев кушымчасының алынма булуын исәпкә алганда, монда йомшарту мөмкин түгел. Шуңа күрә of булганда ofка бары тик каты кушымчаларына, калын кушымчаларына истей алабыз. Ни өчен шундый катгый фикердә торам? Чөнки күп очракта әле of дигәне аның бик проблема түгел, ев дигәне проблема. Чөнки мәсәлән Ганиев диләрдә Ганиевкә дияргә дә була, Ганиевка дияргә дә була. Бу очракта менә сезнең сорау шуңа килеп тора инде. Ләкин менә Ират фамилиясында яра шулай да булды ди, проблема туды ди. Ләкин хатын-кыз фамилиясына килгәндә шул ук фамилияны без хәзер әйтәбез дә русча, ул Ганиева, Галиева була. Ни өчен алайса без ирләрнекенә шул кадәр бәйләнәбез. Кистереп кенә бер кагыйдә булдырырга тиеш булабыз. Әгәр дә ирләрендә, хатыннарында бер төрле карыйбыз, бер төрлегә буйсындырабыз икән, димәк, кушымчалар да калын булырга тиеш. Ринат әфәнде, без сәхифәбезнең иң кызыклы минутларына килеп җиттек, әйме? Нинди гыйбарәне бүген тикшеребез икән? Беләсезме, татар телендә кирәк сүзне таба алмаганда яки онытканда яки ул ниндидер паразит элемент табылырга мөмкин. Ни бит әле ниткән ни алмашлыгын бик еш куллану бар. Һәм шуңа нисбәтле ни башына ни кунган дигән сүз бар. Берничә төрле варианты бар. Хуҗа Әхмәт Мәхмүтов мәсәлән булай дип аңлата. Бер аучы булган, шул аучының бер көн иртән тышка чыкса, кыйма башынамы, анда каядыр кыр үрдәге килеп кунган икән. Бу аучы булгач инде моңа һич нигенә карый алмый, моңа тыныч кына карый алмый, кирип китсә үрдәк ишеп китәр дип курка. Шуннан игә табан кычкыра дигәндә, "Эй хатын, ни башына ни кунган, нитәле, нитеп алыйм" дип кычкырган дигәндә хатынына. Хатын әлбәттә моны аңламаган. Бу инде әйтмәкче булган, "Эй хатын, пешән башына үрдәк кунган, мылтыкны алып чыга әле, атып алыйм" дип әйтмәкче булган. Менә шундый ситуация. Икенчесе, Нәхи Исәнбәт моны аңлата, мыкыт белән бәйли инде. Менә шундый юк кына сүзләр biz аны кулланабыз, ләкин аларның чыганагы бар. Нәтиҗәдә хатын-кыз аңламаган булып чыгаймы? Нәтиҗәдә ир кеше булкынланганда кирәк сүзләрен таба алмаган булып чыга. Рәхмәт сезгә бик зур. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге дәресебез тәмам. Әле без исемнәрнең дөрес әйтелеше һәм дөрес язылышы турында гына сөйләштек. Алдагы чыгарылышларыбызның берсендә аларның мәгънәләре хакында да фикерләшербез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән имин булыгыз. Күп миялар үкенечкә калды. Уйлыйлар да инде пешмәгән. Сискәнепләр кайчак уянасың. Аягүрә күргән төшләрдән. Күп миялар сиелмичә калды. Калды әйе үбелмичә дә. Юкса күктән йолдыз өзеп бирер чаклар иде. Үбелмичә дә. Күп миялар безгә булдырлардан, балконнардан калдык кул җәп. Без хан була алмадык. Кай ханнарга булды икән алар. Кәнизәк күп миялар перроннарда калды. Без имеш дөнья куганбыз, бер кайтырбыз дидек. Үзебез кайтмаска дип киткән булганбыз. Күп миялар калды ятлар белән. Күп миялар калды сазапта. Үз ярын гел ят була барды. Әверелде яшәү газапка. Күп миялар йөрәкләрдә калды. Исемнәрен куштык җырларга. Бездән соң да бәлки яшәр алар. Без юксынып көткән чырларда. Күп миялар сиелмичә калды. Калды әйе үбелмичә дә. Юкса күктән йолдыз өзеп бирер чаклар иде. Үбелмичә дә.